Форумға келген 180 делегат 5 күнге менә Идел яшьләр үзәгенә урнашачак. Россияның 30 төбәгеннән килгәннәр. Араларында Ханты-Мансийск, Ямалы-Ненецк, Алтай, Калининград, Ростов, Пенза өлкәләре бар. Программада дистәләгән мәдәни чара, лекциялар һәм осталык дәресләре. Бүген катнашучылар татар тарихына багышланган беренче лекцияны тыңлады. Аны тарих фәннәре докторы Фаяз Хуҗин укый. Сүз тарих белән киләчәкнең бәйлелеге турында бара. Пермь өлкәсе Туртуз авылыннан Алмаз Назин форумда беренче тапкыр. Төп максатым сөйләм телен камилләштерү ди. Пермь өлкәсендә әйтмәгәрәк була инде үзебезнең диалект. Монда мин кешеләр белән аралашам. Кайбер кешеләр белән аңламый да китәбез. Кайберләр белән әйбәт аңлыйбыз. Казан татарлары белән бераз кыенрак дип әйткәндәй. Үзләренең диалектларын һәм мин язылырмы лекция татар теленнән. Ростов өлкәсендә гомер итүче Елена Бинеева туган телдә оралашмаса да аны өйрәнә башлаган инде. Здесь я с ребятами в обычной бытовой обстановке могу пожелать приятного аппетита, могу поздороваться, Бигзур Әхмәт сказать. Мин туган телдә оралашырга өйрәнергә килдем. Әлбәттә, әдәби телне 5 көн эчендә генә өйрәнеп булмый, ләкин иң мөһиме башлап җибәрү. Марсель Миңнебаев Калининградтан форумда яңа иптәшләр тапкан, тәкъдиме дә бар. Татар яшьләре форумын төрле төбәкләргә алып чыгарга кирәк ди. Тәҗрибә тупларга килдем. Үзебезнең төбәктә дә мондый төр чараларны булдырырга телим. Татар мәдәниятын үстерү төп максатыбыз. Мәскәүдә мәсәлән хәрәкәт премиясын оештырганнар. Быел 50гә якын гариза кабул иттек ди Рөстәм Шакиров. Шул исәптән Татарстаннан да. Лучший татарский блогер инде, культура, тарих өчен, спорт өчен. Татар яшьләрен берләштерүче бу чара 30 ел уздырыла. 90нчы елларда катнашырга килүчеләр хәзер үзләре остаз. Динәй Самдинова, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы.